А кто вы по национальности? Такая сложная смесь. Часть русская, часть грузинская, часть армянская. Ой, здорово. Я пришла в этот татарский центр с целью вспомнить свой родной язык, поскольку уже все забыл за многие-многие годы. С намерением пришла, чтобы как следует знать татарский язык, и когда у меня появятся внуки, их обучать тоже этому языку. Татар теле, туган теле, бізне укыткан укытышыларыма, мен шушы яшыма жетсемде хаманы рахматлимен. Олар біздің туган теліне соқлап қалдылар ол ярақ йылларда, 70-ші йылларда. Тоже шушылай, шулай ауыр йыллар дейіп аталарлар бүтінде. Шынан да бүгінгі күнде Мәскеу, татар Мәскеу яшылары татар тілін яратып, үзлерінің жанларына жылылық жейіп, шу қатлы мәхәббәт білер. Бік иқтирамлап қарайлар, хәм біз республикамызда болған, Хәр милләттәшебезгә чын күңелдән
туған тілімізді не ана тілі боларак, сол хәтле ушыбызда жылытып, алдағы күндерде балаларыбызға бөлек кетерге тапшыруын тілеп қаламыз. Сізге зор-зор умашлар, рәхмәт сізге. Татар тілімізді сақтау ол бик үлкен нәрсе. Чөнки хәзер шумлы заманда Россияда 600-ге якын татар мәктәбләрен япканнар. Түмен өлкәсендә 61 мәктәп язганнар, Горький өлкәсендә 24 мәктәп язганнар. Безнең Сергач районында, минем туган ягымда бүтән 7 татар авылларында яптылар 15-нче елны татар мәктәпләрен әйттеләр. Инде рус мәктәбләрендә укып, без анда беребез берәр сәгать татар телен, ләкин алдадылар, бирмәделәр. Без менә өчәү яздык инде не шундый тәкъдим. Менә чо һәм син, шул язуны мин укыдым нидә, мәйданда. Зор мәйданда укыдым, ләкин әйттеләр, без карарыбыз иделәр, тем не менее татар мәктәпләрен яптылар. Һәм менә мин алар һәр ел мин киләм дә, балалар миңа ябырылган әйтә, кайда кашан безнең мәктәбезне атырдылар, кайсылар елый, бер иң батыр малай шундый конференция иде, татар телен әйбәт белә иде, шигырьләр сөйләй иде, ул протест булып ару китте мәктәптән. Менә шундый хәл безнең иде Горькийдә. Татар интеллигенциясе 50-нче елдан, 54-нче ел бит. Татар теле кирәкмәгән булып аларга күренде. Алар менә кирдер урыс мәктәбендә бетерде. Шуңа күрә бер язучы юк. Ни тебя Новгородта, ни Пензейдән, ни теге Уралдан, ни Сибирьдән бер язучысы юк. Дәүләт, ише дәүләт безне кыса, безне телсез калдырмакчы була. О, чөнки менә ул күрде, без телгә ничек карыйбыз. И санкая бик оста файдаланды моның белән. Без аңлап җитмәдек. Исәм сез минем исемем Салават. Я начал учить татарский язык в этом центре из-за проблем с самоидентификацией, наверное, потому что всю жизнь я не принадлежал ни к одной, наверное, социальной группе по национальному признаку, поскольку для русских я всегда был татарином, а для татар я всегда был русским, поскольку никогда не говорил по-татарски. Вот, раньше меня это не волновало, но вот с годами как-то я стал к этому относиться серьезнее. И вот мне захотелось немножко хотя бы узнать татарский язык и приобщиться к нашей культуре. Я считаю, что мы должны сохранять язык, что это святое дело для нас, если вообще мы хотим остаться, так, чтобы такая национальность вообще, как татары, остались. Я считаю так. Спасибо. А где вы родились? А я родился в Таджикистане, жил в Башкирии. В данный последний день слежу, живу в Москве. Но жарная жми татар тебе. Туган жирен и дель буя. Хер тельным бар туган иле. Туган жирен кебек назлы жердай мамлы татар теле. Окол япкыш бейлеселер, үзлюб тра кызлар биле. Кызлар кебек шочырайлы, ошык юзлы. Татар теле, халкын кебек унган да син, хизмәттә син көнетүне, ир егетләреңдәй дәртле, гайрәтле син татар теле. Фәннән сине айырса да, гасырларның әфәт җиле, аксакалларыңдай олпа, акыллы син татар теле. Ассалар да, киссәләр дә, үлмәдең син, калдың тере, чукындырган чагында да, чукынмадың татар теле. Яндың да син, туңдың да син, нишләтмәде язмыш сине, дөньяда күп нәрсә күрдең, эй мөкаддәс Тукай теле. Төрмәләргә дә яптылар Җәлил белән бергә сине, төрмәләрдә дә килмешә, булмадың син, калдың тере, зинданнарны ярып чыктың, җиңеп чыктың аннан кире, хәтта фашист тегермәне тартып алмады анда сине, эй мөкаддәс Тукай теле. Кабатланмасын кәрен гасырларның яман чире, кабатлар сине гасырлар, татар теле, дус